Тиздән, ягъни 19 майда Татарстан матбугаты көне. Шул уңайдан Балык бистәсе районында яшәп иҗат итүче журналистлар, язучылар һәм яшь каләм әһелләре башкалабыз Казанга иҗади сәфәр белән килделәр. Әлеге очрашулар инде бер күркәм традициягә әверелде. Бу көннәрдә алар безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясының эшчәнлеге белән таныштылар. Татарстан дәүләт телерадио компаниясында кунакларны яратып каршылайлар. Бу юлы бездә Балык бистәсеннән кунаклар. Без бүген Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең Балык бистәсе районы буенча җирле делегация кунакка килдек сезгә. Безнең максат Татарстан дәүләт телерадио компаниясының эшчәнлеге белән танышып, радио һәм телевидение тапшыруларын әзерләүен барышын карап, журналистлар белән, мөхәррирләр белән фикер алыш иде. Яңалыклар, хәерле көн Татарстан. Экскурсия барышында делегацияга студиябызның бөтен эшке ягы күрсәтелде. Алып баручы итеп тәхсис иттеләр үзләрен. Әлеге очрашу менә безнең телерадио компаниядә аларның шулай җыелып бергә килүләре бу безнең өчен зур бәйрәм беренчедән һәм икенчедән элемтәләрне ныгыту өчен һәм безгә тагын да ныграк, күбрәк, әйбәтрәк тапшырулар эшләү өчен бер җирлек булып тора. 10 кешедән торган делегация составында Алтын каләм журналистлар бәйгесенең Балык бистәсе җиңүчеләре. Татар телендә каләм тибрәтүче яшьләр өчен биредә һәрвакыт ишекләр ачык. Яшьләр алар мавыгырга тиешләр. Бүгенге заманда бигрәк тә. Алар күбрәк мавыгала бит инде гаджетлар белән, компьютерлар белән дип әйтәбез без бүген, әйме? Ләкин журналистика белән мавыгучы балалар да бар. Алар булганда әле журналистиканың киләчәге үмете дип әйтергә. Чөнки бу бүген килгән балалар арасында да булыр дип уйлыйм. Балык бистәсеннән моңарчыда Алтын каләм бәйгесендә җиңеп чыккан җегетләр, кызлар булды. Аларның күбесе бүген журналистлар. Балык бистәсеннән күп кенә мәдәниятебезне тотып торучы шәхесләр чыккан. Балык бистәсе районы гомер вакый инде ул журналистларга ныклы район. Алтын каләм конкурсында катнашучы балык бистәсе егетләре, кызлары бик күп. Менә безнең шушындай куйган күрәсе килгән ишек ул тапшырулар эшләнә, ничек дөньяга күрсәтелә икәнлеген, татар дөньясына күрсәтелә икән, без ничек инде аны оештырыла икәнлеген без белми идек әле. Бер күрешү үзе бер гомер. Шулай да киләсе очрашуларга кадәр. Миләүшә Мусина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.